Абдурашид Ибрахим Дәвре Галәм. Бу юлы 16 сентябрьдә Казаннан хәрәкәт иттем. Гаилә әһелләрем гөләмә озатканнан соң нәкъ сәгать 5-тә Орбашы килде. Көннәрдә Рамазан булу сәбәпле мине озатырдай беркем дә булмады. Абдурашид Ибрахим гаиләсе белән. Ялгыз үзем Орбага утырып, яңа дамба юлы белән Үсиягә туры юл алдым. Һаман Казан шәһреннән чыкмакта идем, бер яшь егет чемодан вә мендәрләр күтәргән Үсиягә туры җәяү китмәктә иде. Рәсемдәге Абдурашид Ибрахимның 1897-1912 еллардагы сәфәрләре. Орбашыга әйттем. Минем әйберләр аз. Әйдә шул егетне Орбага ал. Орбашы туктап әйтте. Үсиягә алып барам. Күп бирәсезме? Рәсемдә Үсия Кама тамагы Камское устье. Бу адам акчам юк, диде. Орбашыга әйттем. Утырт, 20 тиен бирермен. Рәсемдә 1908 елларда Орбашы. Яшь егетнең шәкерт икәнлеге күренә иде. Орбага алдык, дидем. Кая барасыз? Рәсем, Иске Казан. Диде, укырга, дидем. Кайдага? Рәсем, Хөсәйния мәдрәсәсе 1891-1919 еллар. Оренбург. Диде, Казан ортында бер кичкенә авыл мулласының баласымын. Дидем, укырга кая барасыз? Рәсемдә авыл күренеше. Диде, ничек булыр? Оренбургка бармакчы идем. Дидем, бик яхшы булыр. Рәсемдә Оренбург. Диде, юлга җитәрлек акчам юграк. Дидем, ни өчен шулай акчасыз чыгасыз? Атагыз бик факирмени? Авыл күренеше. Диде, юк, ләкин атабыз үзе теләгән җиргә бармагач, акча бирергә риза булмады, акча бирмәде. Дидем, ни өчен атагызның җибәргән җиренә бармыйсыз? Абдурашид Ибрахим Дәвре Галәм. Дөнья тирәли. Диде, ничек барырга кирәк? Әти икенче бер җиргә барырга куша. Дидем, бик яхшы, ул җир бик искедән галимнәр чыгарган җир, фатиха, бәрәкәт бар. Рәсемдә Казан күренеше. Диде, галәмә чыгарган, ләкин 200ләрне дә чыгарган. Дидем, сабыр итегез, галәмә хакында шундый сүз дөрес түгел. Рәсемдә Чатыртау, Татарстанның иң биек җире, 321 метр. Безнең яшьләр шулай галәмәгә тел озынайтып харап булды. Сезнең кебек яшь кешегә шундый сүзләр килешми. Рәсемдә Иске Оренбург. Без шулай үз-үзебезне сүгә беләбез. Аеруча галәмәгә шулай авыр сүзләр туры килми. Сез үзегез укырга барасыз, үзегез галәмәне мыскыл итәсез. Шул хәлдә ни өчен укыйсыз? Рәсемдә Болгар. Бу гайбәт була. Гайбәт булса, гөнаһы Рамазан көннәрендә икеләтә артыр. Рәсемдә Янган тау һәм Йөрүзән елгасы, Башкортстан. Мин үзем шунда укыдым, андагы мәдрәсәне бик беләм, диде. Әгәр минем кадәр белсәгез, сез дә шулай дияр идегез. Рәсемдә Кышкар мәдрәсәсе 1774-1918 еллар. Дидем, Исламияттә нифак 200лек авыр сүз. Мин сезгә кабат әйтәм, ашыкмагыз, галәмәне ихтирам итү тиештер. Рәсемдә Идел буе Болгарының ислам динен кабул итүе. 922 ел 16 май. Диде, сезнең сүзләрегез дөрес, ләкин Расулулла заманында мөнәфикләр 200лекләрен яшерәләр иде. Буларда 200лек апачык. Байлар хузурында бер төрле,
гади халыкка башка төрле мөгамәлә итәләр. Рәсемдә Казанда иң бай гаиләләрдән Апанай гаиләсе. 19-нчы гасыр азагы 20-нчы гасыр башлары. Орбачы Якимский пристанена килде. Мин Якимский пристанена керәчәгемне әйттем. Шәкерт әфәнде Купеческийга барам диде. Кызганычка каршы Шәкерт белән артык аралашырга насыйп булмады. Рәсемдә Идел елгасы, озынлыгы 3530 км, Татарстан чикләрендә 180 км. Бу шәкертнең атасы ризалыгына карамыйча, җәяүле сәфәр сайлап, ачлык вә мәшәкатьләр кичереп, юлга чыгуы дәрәҗәле бер хәлдер. Димәк, шәкертләребездә гыйлемгә мөхәббәт, сәләт бар. Фәкать бу бичараларны тәрбия итәчәк мәктәп вә мәдрәсә билгесездер. Рәсемдә Идел елгасы. Габдрәшит Ибраһим дәвре галәм, дөнья тирәли. Шунлыкта татар шәкертләренә каһарманлык сыйфаты бирү урынлыдыр. Әгәр бу адәмнәр хак тәрбияләнгән булса, милләтебез эчендә адәм кытлыгы булмас иде. Рәсемдә Шулман Кама елгасы, озынлыгы 1805 км. Сәгать 6-га чирек калганда пароходка кердем. Беренче мәвкыйгъдә бер кишлек каютага әйберләремне урнаштырып, бираздан тышка чыксам, югарыдан сүрә Фатиха укыган тавыш ишетелде. Карасам, 2 кеше намаз укый. Мин дә аларга иярдем. Рәсемдә Шулман елгасының Идел елгасына кушылган урыны. Намаздан соң авыз ачмакчы идем, берсе килде. Диде: "Мин сезне чәйгә чакырмакчы идем." Дидем: "Буйрыгыз, монда ифтар итик." Диде: "Ярый, хуп." Рәсемдә Уфага баручы пароход, 19-нчы гасыр азагы, 20-нчы гасыр башлары. Шинаяк китерттем, чәй иштек. Шул арада сезне Рамазанга кайсы көн кердегез, дип башладык. Рәсемдә чәкчәк белән чәй ичү. Дидем: "Якшәмбе." Диде: "Шимбә тәравих укыдыгызмы?" Рәсемдә күк йөзендә хилал, яңа туган ай. Дидем: "Юк, якшәмбе кичәсе укыдык." Диде: "Субханалла, Рамазанга кайда кердегез?" Рәсемдә иске календарь, Казан, Әстерхан һәм Бохара өчен намаз вакытлары. Якшәмбе 31 август 1903 ел. Иң аста якшәмбе постаханәләр сәгать 11-дән 1-гә кадәр ачык булыр дип язылган. Дидем: "Казанда кердек." Диде: "Без дә Казанда кердек, ләкин без шимбә таравих укып, якшәмбе кердек. Сезнең бик гаҗәп икән, шимбә нәфилгә кергән икәнсез." Рәсемдә Казан тимер юлы вокзалы, 1893 ел. Бу вакытларда Казаннан Мәскәүгә поездлар 53 сәгать барган, хәзер исә 12 сәгать бара. Дидем: "Юк, фаразга кердек." Диде: "Ничек ул алай шимбә ураза, шимбә таравих була?" Рәсемдә Миша елгасы, озынлыгы 204 км, Шулман елгасы кушылдыгы. Дидем: "Шулай була, һәм шулай булырга тиеш." Диде: "Мин бер дә аңламадым. Бездә һәр заман таравих бер көн алдан була." Рәсем Сайыскан тавы, авылы янында Шулман Кама елгасы аша уза торган күпер. Ул Казан белән Оренбург шәһәрләрен тоташтыра. Дидем: "Бездә таравих ураза икесе бер көндә була." Соңыннан мин бу адәмнән сорадым: "Сез кайдан, кем буласыз?" Диде: "Чистай өязендә бер авыл мулласы." Рәсемдә Чистай, 20-нчы гасыр башы. Габдрәшит Ибраһим дәвре галәм, дөнья тирәли. Бичара мулла кичәнең көндүзе ни җирдә булуыннан хәбәре юк. Әмма үзе кем булуымны белгән, Ысул Җәдид белән укыткан да. Рәсемдә Чистайда Камалия мәдрәсәсе. Бу мәдрәсәдә Ризаетдин Фахретдин, Гаяз Исхакый да белем алганнар. Без бу хәзрәт белән күп аралаштык. Хәзрәт замана әхвәленнән зарлана. Чистай якларында аеруча гөләмәгә игътибар калмады. Халык гөләмә сүзенә дә игътибар итми башлады, диде. Рәсемдә мәшһүр татар композиторы София Гобайдуллина Чистай шәһәрендә туган.
Дидем, гөләмә сүзенә игътибар итмиләрме, яки муллалар сүзенә игътибар юкмы? Диде. Муллаларга шул, гөләмә шул инде. Дидем, безнең муллалар арасында гөләмә юк, яки бик аз. Муллаларга игътибар итәргә дә ярамый. Алар шул кулларындагы указны иман урынына күрә торган халык. Рәсемдә Мулла Насретдин журналы тышлыгында татар һәм әзәри муллалары Исмаил Аспралыга кизәнә. Диде, нихәл итик, шуның аркасында тамак туя шул. Дидем, Хүвә разакмыни. Безнең хәзрәт ачулана башлады. Диде, безнең муллаларның кадерен сез җибәртәсез. Рәсемдә Шишмә елгасы, Чулманның сул кушылдыгы, озынлыгы 259 километр. Дидем, агай-эне, ашыкмагыз, бу сүзегез үч әсәредер. Кадер вә гыйззәт Аллаһы Тәгаләнең бөек нигъмәтләридер. Хода бер адәмне газиз итсә, ул адәмне һич кем түбәнлеккә төшермәс. Рәсемдә Амур пароходы. Габдрәшит Ибраһим бу сәяхәтендә Өфәгә кадәр Амур пароходы белән барган. Сезнең кебек кичә берлән көндезне аера алмаучы, кичәнең кай көнгә тоташканын белмәгән муллаларны Аллаһ Тәгалә түбәнчелеккә төшергәндер, һәм муллаларыбыз хурлыкка лаеклардыр. Хода тузан бөртегә кадәр зулым итмәс. Сез хурлыкка лаек булдыгыз да. Хода сезләрне хур итте. Рәсемдә Гаяз Исхакый, шагыйрь, драматург, журналист, сәясәтче. Чистай өязенең Яушырма авылында туган. Гөләмәнең гыйззәте ни илә иде? Әүвәл иске муллаларыбызда гыйлем сыйфаты бар иде. Үзләре дә шул гыйлемнәре илә гамәлдә иделәр. Хәзер сез муллалар үз хәлегезгә карагыз. Рәсемдә Мөхәммәд Закир Камал төзегән мәчет. 1859 ел. Әүвәлән сездә гыйлем юк. Икенчедән бузык әхлак бик таралган. Вәгазь, насихат юк. Мәчетләрдә вәгазь юк. Мәҗлесләрдә булса, башыгызны бөгеп, күз астыннан карап утырасыз. Бар фикрегез байның бирә торган садакасында. 20 тиен садака өчен барлык мискинлекне кабул кыласыз. Шулай булгач, сездә нинди кадер, нинди дәрәҗә булырга тиеш? Рәсемдә Нәҗип Әмирхан 1911 елда Чистайда кыз балаларны укыту өчен ачкан мәктәп. Бичара мулла хәзер йомшады, раст дия башлады. Шушы рәвештә безнең дустыбыз яси вакытына кадәр безнең белән аралашты. Кичке намаздан соң мулланың каютасына бардык. Анда мин хәзрәттән сорадым. Мулла булганыгызга ничә ел? 17 ел. Рәсемдә Габдулла Кариев, Миңлебай Хайруллин, актер һәм режиссер, татар театрының нигез салучыларның берсе. Чистай өязе Күлбай Мураса авылында туа. Габдрәшит Ибраһим, Дәвре галәм, дөнья тирәли. Габдрәшит Ибраһим, Дәвре галәм, дөнья тирәли. Дидем, шул 17 елда үзегезнең халыкка кылган нинди бер хезмәтегез булды? Мулла, никахларны укыйбыз, балаларына исем бирәбез, җаназаларны укып җирлибез. Балага ат кушу. Бу мәҗлис бәби ашы дип атала. Дидем, булар һәммәсе синең файдаң, халык файдасы түгел. Булар синең вазифаң. Мәсәлән, әүвәлдә мәктәп юк иде, син мәктәп төзедең. Яки ул да фақир иде, син кәсепкә теләк уяттың. Шуларга охшаш эш бармы? Рәсемдә Фуат Туктар, сәясәтче, публицист, Чистай өязе Күлбай Мураса авылында туган. Хәзрәт, юк, андый эшләр юк, мактанырга хәл юк инде. Дидем, шулай булгач, халыктан нинди хөрмәт көтәсең? Безнең мулла бара торгач йомшады, бөтенләй йомшады, үз кимчелекләрен таный башлады. Рәсемдә Иске Чистай. Диде, инде хәзрәт ул якка китсәң, безнең муллаларның эше начар. Муллаларның күпчелеге үзе өчен генә. Халыкка вәгазь юк, үзебездә бер дә тугрылык булмаган җирдә муллалыкка лаек сыйфат юк инде. Рәсемдә Чистайда Камал мәчете. Менә хәзрәт чын күңелдән әйткәндә, мин үзем күп көннәр намазга да бара алмыйм. Барганда һәм шул 1-2 карт бар,
Bir de namazdan kalmıyorlar. Şularның хәтере өчен барабыз. Рәсемдә Чистайда бу урам Шулман елгасына төшә. Безнең инде авыл җирендә халык факир, эш күп. Менә безнең калада мәчеткә йөрүче юк. Эй хәзрәт, заманында тулып торган мәчет мәдрәсә хәзер елап утыра, елап. Ой, бик начар хәлебез, бик начар. Рәсемдә иске Чистай. Шул рәвешчә хәзрәт белән чәй эчтек. Һәм хәзрәттән яхшы гына инсаф турында сүзләр ишеттек. Сүзен йомгаклап безгә диде: "Инде хәер дуада булыгыз. Мин үзем бик надан булганмын икән. Насыйп булса, моннан соң җомга көннәрне сездән ишеткәнчә халыкка вәгазьләр сөйләрмен." Рәсемдә Шулман елгасында пароход 1956 ел. Мулла белән бик эчкерсез сөйләшүнең соңында миңа булай диде: "Хәзрәт, сездән бер үтенечем бар", дидем. "Буйрыгыз", диде. "Үтенәмен, минем хәлләремне яза калсагыз, зинһар исемемне язмагыз." Рәсемдә Шулман елгасында пароходта Казан татарлары 1910 ел. Мин ярар дидем. Фәкать исемен язуымнан ни өчен саклануын сорамадым. Шулай без хәзрәт белән саубулашып аерылыштык. Рәсемдә Алабуга районында Шулман елгасы. 17 сентябрьдә пароход өстендә утыра идем, бер яшь адәм килде, сәлам бирде, аралашып киттек. Бу адәм кыяфәтенә караганда сәүдәгәргә охшаган. Рәсемдә Шайтан тавыннан күренеш, Алабуга. "Хәзрәт, исәнме?" дип яныма утырды. Йөзенә карадым, таный алмадым. Картлыкның беренче галәмәте. Халык һәммәсе сине таный, син аларны танымыйсың. Рәсемдә Алабуга шәһәрчеге. Шәһәрчек ЮНЕСКО сагы алтына алынган.